Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? 40 алдарлар бер түгел, 40 алдар. Алдауның яңадан яңа ысуллары табылып тора. Казаннан Әлмәткә 200 сумга китәргә омтылып, ул 8 мең сумнан артык акчасыннан колак кага. Азнакайда авыл хуҗалыгы алдынгылары слеты узды. Бүгенге җитәкчелеккә рәхмәт, минем хезмәтемне хөрмәтләп, бүләкләр тапшырдылар. Эшлеклеләр өчен яңа хәбәрләр. Күпме генә сөйләсәк тә, хокук саклау органнары хезмәткәрләре аңлату эшләре алып барса да, халык кыргалдарлар йетмәсенә эләгүен дәвам итә. Кайберләрен эшләмичә генә кисә калын айту кызыксындырса, икенчеләрен ышану хәләл акчаларсыз калдыра. Мошенниклар яңа ысулларны табып кына тора. Тулырак алдагы материалда. Бүген каралачак очракта Блаблакар кушымтасы аша машина табарга омтылып, хатын-кыз үзенең картасындагы барлык акчалардан колак каккан. Ел башыннан гына да Әлмәт территориясендә шундый 5 алдау очрагы теркәлгән инде. Мөрәҗәгать итүче Блаблакар кушымтасы аша сәфәр өчен түләргә теләгән. Ул Казаннан Әлмәткә 200 сумга китәргә маташкан. Ә нәтиҗәдә 8 меңнән артык акчадан колак каккан. Әлмәттә яшәүче 40 яшьле ханым юлдашларны эзләү сервисы аша сәфәрне бронларга тели, тик нәтиҗәдә мошенниклар белән очраша. Казаннан Әлмәткә 200 сумга китәргә омтылып, ул 8 мең сумнан артык акчасыннан колак кага. Ханым Александр исемле шофер белән элемтәгә керә. Александр хатын-кызын сәфәрне бронлап 20 сум акча кертүен сорый. Бу кеше аңа заказны бронлауның стандарт формасын хәтерләтүче сылтама җибәрә. Хатын-кыз үз картасының мәгълүматларын кертеп акчаны түли. Шуннан соң SMS хәбәрләр килә башлый. Тиздән бу хатын үзенең банк картасында булган 8700 сум акчасының югалуын ачыклый. Полиция гражданнарны мошенникларның юлдашлар берләшмәсендә теркәлеп, корбанны илтергә тәкъдим итәләр һәм фишинг сайт аша алдан түләү сорыйлар дип кисәтәләр. Ниндидер хезмәт өчен онлайн үзегез ышанган ресурсларда гына түләргә кирәклеген онытмаска кирәк. Әгәр сездән конкрет сервис аша түләүне таләп итәләр икән, хәбәрдәге сылтама буенча күчмәгез. Сайт адресын кулдан языгыз. Таныш булмаган кешеләрдән алынган сылтамалар буенча күчү хәерлегә илтми. Моннан тыш Блаблакар кушымтасы акчаны сәфәр вакытында шәхсән йөртүче кулына тапшырырга кирәк икәнлеген искәртә. Сервис алдан түләүне сорауны тыя һәм акчаны алдан күчерергә киңәш итми. Татарстанда актуаль булган законнарга һәм кагыйдәләргә бәйле яңалыклар хакында алдагы сишәмбенең махсус эшлекле хәбәрләр рубрикасында карагыз. Bir атна эчендә Татарстанда эшсезләр саны 63 кешегә арткан. Хәзер мәшгульлек үзәкләрендә 10500 граждан исәптә тора. Шул ук вакытта 2 февральгә булган мәгълүматлар буенча эш бирүчеләр мәшгульлек хезмәтенә тәкъдим иткән 53900 вакансия буенча хезмәткәр кирәк. Бу хакта Татарстан хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Bir атнада эш бирүчеләр 4920 вакантлы эш урын тәкъдим иткән. Моннан тыш bir атнада Татарстанның 3 моно шәһәрендә Яшелүзән, Кама һәм Алабугада эшсезләр саны кимегән. Чаллы, Менделеевск һәм Түбән Кама шәһәрләрендә эшсезләр саны арткан. Татарстанда күп функцияле үзәкләрнең мөһим миссиясе хакимият органнары һәм гражданнар өчен электрон документлар архивын булдыру. Бу документларны җыюны шактый гадиләштерәчәк һәм хезмәт күрсәтү процедурасын тизләтәчәк. Татарстанда күп функцияле үзәкләр челтәре үсә. Хәзер алар елына 7 миллион хезмәт күрсәтә. Барлык районнарда да сезнең эшегез бик кирәк диде Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин. Шулай ук ул Россияны глобаль цифрлаштыру көтүен әйтте. Шуңа бәйле рәвештә күп функцияле үзәкләр дә бу юнәлештә алга таба да үсәргә тиеш. Вице-премьер республика җитәкчелегенә электрон хезмәтләрне үстерү һәм аларны күрсәтү срокларын кыскарту эшенең мөһим булуын әйтте. Күп функцияле үзәкләрнең роле электрон сервисларны үзләштерүдә халыкка ярдәм итү, укыту, ярдәм итү буенча мәйданчык булдыру. Һәм бу күп функцияле үзәкләр системасын үстерү буенча федераль концепцияның бер юнәлеше булып тора. Ул күп функцияле үзәкләрнең вазифаларын алга таба киңәйтүне, шул исәптән 2024 елга барлык социаль әһәмиятле хезмәтләрне күп функцияле үзәкләргә тапшыруны күздә тота, дип нәтиҗә ясады спикер. Татарстанда күп функцияле үзәкләрнең барлык филиалларында февраль аенда 108 хезмәт тест режимында электрон рәвештә күрсәтелә башлаячак. Татарстанда яшәүче 1500 гаилә яшь гаилә программасы буенча социаль ипотека программасына керде. Аларның 1000гә якыны яңа торак алды инде. 2021 елда эшнең мөһим нәтиҗәсе дәүләт ярдәменнән файдаланган яшь гаиләләр санын 2,5 тапкырга арттыру булды. Дәүләт торак фонды белән берлектә без яшь гаиләләр өчен программа кысаларында эшне дәвам иттек. Ел ярым эчендә 32 муниципаль берәмлектә 1,5 меңнән артык яшь гаилә программага керде. Шуларның 942се яңа торакка ия булды дип сөйләде Татарстан
Татарстан яшьләр министры Тимур Сüleymanов. Министр сүзләренчә, бу гаиләләрнең 70% бюджет өлкәсендә эшләми. Димәк, алар соципотеканың әлеге программасы буенча быел гына торакка дәгъва итә алды. 2022 елда Татарстан яшьләр эшләр министрлыгы Татарстан дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә министрлыгы белән берлектә федераль финанслау шартларында торак программасы буенча субсидияләрне исәпкә алуны электрон рәвешкә күчерүне планлаштыра. Татарстанда авыл территорияләренең комплекслы үсеше дәүләт программасы буенча быел 70 гаилә өчен 5000 квадрат метр торакны файдалануга тапшыру ниятләнә. Татарстан дәүләт советының экология табигатьтән файдалу агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында бу хакта авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Наил Залаков хәбәр итте. 2022 елда дәүләт программасын гамәлгә ашыруга 1,7 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Бу акчага торак төзү генә түгел, 34 районда 84 объектны тәртипкә китерүдә кертелгән. Авыл территорияләренең заманча йөзе проекты буенча 2 мәктәп төзелә. Авыл клубы ремонтлана, 11 километрга якын су белән тәэмин итү, 10 километр газ белән тәэмин итү, 1 километр канализация челтәре салына. 2021 елда авыл территорияләренең комплекслы үсеше дәүләт программасына 2,5 миллиард сум акча бүленгән булган. Татарстан таможнясы узган елда тоткарлыган 17 тонна азык-төлекнең күбесе чикләвек, җиләк-җимеш, яшелчә, киптерелгән җиләк-җимеш, сыр, ярмалар булган. Чит илләрдән ичке базарга законсыз кергән товарларны тикшерү максатыннан 2021 елның 1 июнендә Татарстан таможнясында товарлар кертүне контрольдә тоту бүлеге барлыкка килгән. Ичке базардагы биналарны һәм территорияләрне тикшерү барышында 1,7 миллион сумлык 16,7 тонна маркировкасыз азык-төлек продукция ачыкланды һәм кулга алынды. Әлеге товарларның җитештерү датасы, саклау шартлары җитештерүченең адресы булмаган диде Татарстан таможнясы җитәкчесе Марат Гәреев Татарстан Республикасы хөкүмәт йортында узган брифингта. Шулай ук 2021 елда сәүдә әйләнешеннән контрафакт аяк киемнәре, спорт костюмнары, сумкалар алынган. Азнакайда авыл хуҗалыгы алдынгылары слеты булып узды. Тантана район һәм шәһәр мәдәният идарәсендә үткәрелеп, анда район башлыгы Марсель Шәйдуллин да катнашты. Әлеге чараны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Азнакай районының иң хөрмәтле кешеләре, алар авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре. Бүгенге алдынгылар слетында 90ннан артык кеше хөрмәтләнә һәм бүләкләнә. Чарада катнашучыларны керә-керешкә үк авыл хуҗалыгы рухында бизәлгән күргәзмәләр милли моңнар белән зурлап каршы алдылар. Тантаналы чараны ачып район башлыгы Марсель Шәйдуллин барлык катнашучыларны бәйрәм белән котлап, иң җылы сәламнәрен һәм рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сезгә менә бөтен Азнакай халкы исеменнән, барлык җитәкчеләр исеменнән сезгә олы зур рәхмәтемне җиткерәм. Бик зур рәхмәт сезгә, шундый авыр хезмәт куясыз, тырышып эшлисез. Аллага шөкер, күп күрсәткечләр буенча, авыл хуҗалыгы буенча безнең инде районыбыз республика күләмендә алдынгылар рәтендә. Шуның өчен сезгә тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәре көне һәр кем өчен дә бик әһәмиятле. Бүгенге чара аграр тармакның никадәр кирәкле икәнен тагын бер кат күрсәтте. Һәм 50 ел буена бухгалтериядә эшләдем. Бүгенге җитәкчелеккә рәхмәт, минем хезмәтемне хөрмәтләп, бүләкләр тапшырдылар. Җитәкчелеккә бик зур рәхмәт әйтәм. Кыенлыклар белән исәпләшмичә, көнне төнгә ялгап эшләгән, тормыш муллыгы өчен көчен кызганмаган тәҗрибәле игенчеләргә, механизаторларга, сыер савучыларга олылап, хөрмәтләп, республиканың, районның дәрәҗәле бүләкләре, шулай ук Альберт Вәлиев исемендәге күчмә вымпелы да тапшырылды. Алар инде көнне төн эшлиләр. 365 көн елына, иртәнге 4-тән, 5-тән, төнгә хәтле эшлиләр, тырышалар. Шушы безне продукция белән тәэмин итәләр, сөт, ипи, ит белән. Шуңа күрә безнең районыбыз элек-электән алдынгылар рәтендә. Шуңа күрә быел да исән-сау булып, ширләмичә, бер-беребезне хөрмәт итеп, киңәшләшеп үзебезнең ветераннарыбыз белән тагын да яңа уңышларга ирешергә язсын. 86 елдан комбайнда эшлим. Уңышлар күп инде, елда уңышларга ирешәбез. Рәхмәт җитәкчеләргә, менә безне шулай билгеләп үткән өчен аларга Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен җиткерсен. Үз изгелекләре үзләренә изге булып кайтсын. Безнең инде киләчәктә дә эшләргә
исәнлек берсен Ходай Тәгалә. Сәламәтлек булса эшләргә дә эшләргә. Хезмәтенә күрә хөрмәте диләр. Алдынгыларга сәхнә түреннән Татарстанның якты йолдызлары Алсу һәм Азат Фазлыевлар, шулай ук район артистлары иң дәртле җыр моңнарын бүләк иттеләр. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәк без. Аның артыннан ук безнең эфирда Әлмәттә яңа телевизион проект дөнья күрде. Кайвакыт без җыелабыз да и разгоны дигән әйбер ясыйбыз. Разгон ул качан бер-берсенә сөйлиләр. Физкультура коллегияте студентлары ГТО фестивалендә. Это улучшение телосложения, здоровья. Кызу ярышлар кышкыбызны өретерлек. 15 бала йөри, анда формалар бөтенебездә бар. Реклама тиз ачап, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Калабызда 3 көн рәттән стендап-хана эшләде. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә шундый форматтагы яңа телевизион проект үз эшен башлап җибәрде. Идеяның авторы һәм тормышка ашыручысы Әлмәт егете. Заманында 4 Татарина КВН командасының уенчысы булган Рөстәм Хәбибуллин. Аңа Татнефть компаниясе хәйрия фонды теләктәшлек күрсәтә һәм юмор аша татар телен үстерү өчен мәйдан бүлеп бирә. Татар көлә һәм көлдерә беләме? Бу сорауга җавапны безнең иҗат төркеме эзләде. Джеймс Бонд киносын караныгыз бармы? Соңгы киносын. Анда баш злодей Сафин фамилияле татар егете. Геннадий Акатьев Зәй районы Яктыкүл авылы егете. Тамашачылар алдында шаяра башлауына инде 6 ел киткән. Психотерапевт һөнәрен сайлаган Гена көлүнең организмга булган уңай тәэсирен яхшы белә. Шуңа өстәп иҗат итүдә кешенең сәламәтлеген ныгыта, ди ул. Безнең текстны үзем генә язам. Дуслар ярдәм итә, анда как ничек әйтергә инде ана. Кайвакыт без җыелабыз да и разгоны дигән әйбер ясыйбыз. Разгон ул качан бер-берсенә сөйлиләр, ди булса да теманы. И дуслар әйтә, менә моның турында әйтергә була, менә булай әйтергә була. Шулай бер-беребезгә булышабыз. Дмитрий Барановны исә бирегә татар юморын башка, югарырак дәрәҗәгә күтәрү теләге алып килгән. Ул Алексеевск районыннан. Белеме буенча сәхнә артисты, кәсебе мәҗлесләр оештыру һәм алып бару. Әгәр дә бу жанрны аңлый торган тамашачы юк икән, димәк үстерергә кирәк, ди ул. Безнең күбесенчә мәзәк сөйлиләр безнең эстрада сәхнәдә. Астында бу үзеңнең фикереңне алып тамашачы белән уртаклашу, минемчә шуңа күрә. Минем эштә уйлар, фикерләр бар, әйтер сүзем бар, шуңа күрә килдем. Әлбәттә. Стендап сүзе инглиз теленнән татарчага торып бас дип тәрҗемә ителә. Һәм ул телевизион журналистикада иң еш кулланыла торган термин. Стендап репортаж вакытында хәбәрченең экранга чыгып үз фикерен белдерүне аңлата. Биредәге проект нәкъ шушы алымга корылганда инде. Проектның идея авторы Рөстәм Хәбибуллин. 4 Татарина КВН командасы составында уйнап йөргән Әлмәтле, шул исәптән бу тамашаның продюсеры да, администраторы да, хәтта машина йөртүчесе дә. Стендап-ханәнең заманында үзе башлап җибәргән Мин юморист проектында катнашучылар өчен яңа мәйданчык икәнен дә искәртә. Аның аша яшьләр арасында популяр булган бу жанрны татар дөньясына күчереп телне саклап каласына ышана. Бу минем бурычым, бу минем максатым, татар теле бары тик булырга тиеш, сөйләшергә кирәк, и самое главное, конечно, чтобы люди, дети наши, внуки наши разговаривали на этом прекрасном языке, на языке Габдулла Тукая, на языке Мусы Джалиля. Я сам тоже расту, вы заметили, что я пытаюсь, я очень, но Аллаху берган булса, будет все, самое главное делать. Проектта 18 яшы тулган һәркем катнаша ала, тик берничә шарт белән. Ул башка телдән тәрҗемә ителгән мәзәк булмасын, башкаларны рәнҗетә яки түбәнсетергә тиеш түгел. Шул ук вакытта юмор билдән түбән төшмәсен. Кызганычка каршы татарда сатира, юмор жанрында иҗат итүчеләр юк диярлек. Ә мондый проектлар исә хәзинәгә тиң талантларны ачырга ярдәм итәргә мөмкин. Катнашучылар да, алар бу сезонда 11 кеше бу фикерне хуплый. Шуңа күрә аңлаучы булырмы юкмы дип баш ватмый. Ни уйлый, шуны яза, ни тели, шуны әйтә. Бер тапкырда күргәннәре юк, белмим. Кире бер кайтармасалар хәзер менә күргәннән соң, потому что әзрәк гаилә турында да сөйләп җибәрдем инде, белмим. Әтияни бик аңнарлар дип өметләнәм. Әтияниләр гафу итегез, уйлап чыгарылган әйбер бөтенесе тормыштан килгән әйбер түгел. Әзрәк теге уйлап чыгарылган әйберләр дә бар. Шуңа күрә бөтен туганнарым алдында гафу үтенәм. Алай-булай белән гаеп сүз әйтсәм. 3 көн барган стендап-хана эшендә 11 катнашучы 9 төрле программа әзерләгән иде. Аларны Әлмәт иҗтимагый үзәгенә килгән һәр теләгән тамашачы карый алды. Программа Татнефть хәйрия фонды тарафыннан яклау тапты. Яңа форматтагы юморның тулы вариантын интернет киңлегендә һәм билгеле телевизион каналда карап булачак, ди оештыручылар. Рәдифә Нигъманова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Россия Олимпия комитетының Инстаграмдагы рәсми аккаунты мәгълүматлары буенча трамплиннан сикерүдә безнең команда тарихи медальне яулады. Ирма Махиня, Ирина Авакумова, Евгений Климов һәм Лениногорскилы Данил Садреев көмеш призерлар булды. Безнең сикерешчеләр өчен бу 1968 елдан беренче Олимпия медале. Татарстанлы сноубордчы Виктор Уайлд бронза белән матур итеп үзенең спорт карьерасын тәмамлады. 35 яшьлек спортчы итальянец Роланд Фишнальдерны уза һәм карьерасындагы 3-нче Олимпиада медален алды. Хәзер Викторда Сочидан 2 алтын һәм Пекиннан 1 бронза медаль. Кышкы Олимпия уеннарының иң кызган чагы Татарстан вәкилләре зур үрләрне яулыйлар. Лениногорский егете Данил Зарипов, Камиля Вәлиева шундыйлардан. Әлмәтләр дә бу көннәрдә безнең спортчылар өчен җан ата. Мисал өчен физкультура коллегияте студентлары Пекиндагы кышкы Олимпия уеннары хөрмәтенә ГТО фестивале оештырып бәйрәм итте. Теләсә кайсы спорт ярышларында алынган һәрбер җиңү беренче чиратта үз-үзең үстендә эшләү нәтиҗәсе. Физик әзерлек, һәр көнне бер нәрсәгә дә карамый тренировкаларда шөгыльләнү. Бары тик шушы кагыйдәләр спорт сөючеләрен Олимпия медаленә яхшы нәтиҗәләргә китерә ала. Әлеге ГТО фестивале аның оештыручысы, физкультура техникумы укытучысы Миңнур Латыпованың Олимпия уеннарына шәхси җылы мөнәсәбәте. Это моя личная инициатива. Бу минем шәхси инициативам, чөнки мин үзем Казан институтыннан соң Омск спорт мәктәбен тәмамладым. 60 яшемә кадәр спорт ярышларында катнаштым. 2014 елда Паралимпия уеннарында катнаштым һәм Томас Бах Халыкара Олимпия комитеты президенты белән дә аралашканым булды. Студентлар бу көнне төрле нормативларны үтәде. Кыска дистанцияда йөгерү, озынлыкка сикерү, эскәмиядән күтәрелү, пресс ясау һәм башкалар спорт әзерлеге булган егет-кызларга авырлык тудырмады. Это улучшение телосложения, здоровья, как бы знать свои физические способности. Но участие в ГТО это... ГТОда катнашу ул үзеңнең нәтиҗәңне, иң яхшы нәтиҗәңне күрсәтү. Минем өчен шулай. 55 еллык тарихы булган Әлмәт физкультура коллегияте студентлары котлау сүзләренә, грамоталарга һәм лидерлыкка ияләшкәннәр. Аларның һәрберсе үз спорт төрендә иң яхшысы. Ләкин һәрбер җиңү спорт белән шөгыльләнүчегә яхшы мотивация бирә. Алсамир Рафаэль Сафин яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хоккейны авылларда да уйныйлар. Заманында Татнефть компаниясе ярдәмендә авыл җирлекләрендә булдырылган хоккей тартмачыкларында булган кызу ярышлар кышкы бозны өретерлек. Шунда уеннарның берсендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Яңа Нәдер авылыннан репортаж шул хакта. Яңа Нәдернең буз тартмачыгы авыл халкы бигрәк тә яшьләрнең кышын җыелышып очраша торган яраткан урыны. Биредә тимер аякка басып шайба куарганлык яраталар. Әле күптән түгел килеп чыккан янгын нәтиҗәсендә тиз арада юк итеп, авыл халкы белән бергәләп тәртипкә китереп куйганнар. Бусы инде спорт яклы Нәдер халкының тагын бер уңаягы. Авыл халкының икенче күркәм сыйфаты кунакчыллык. 5 мунчадан килгән хоккей командасын биредә бер яктан кула җәеп, икенче яктан нык физик әзерлек белән каршы алдылар. Игра хорошая, пока вот перерыв идет. Но пока Надыровский выигрывает 2-0, без грубых нарушений, все пока отлично. Яңа Нәдер авылында балалар командасы да өлкәннәрнеке дә бар. Кайчандыр кечкенә малайлар булып шайба куган Нәдерлеләр инде әти булып улларын да бузга алып килгәннәр. Әлегә дөрес, җанатар буларак кына. Без хоккейны яратабыз. Без җанатарга килдек, җиңүгә ышанабыз. Хуҗалар җанатарлар командасы белән караланган булсалар да 5-нче авыл командасы да сынатырга уйламый. Әзерлек барлыгы күренеп тора. Команда тренеры Селин Мустафин сүзләренчә, бузда кәшәкә тотып үскән авыл егетләре эшкә карамый атна саен тренировкада очраша. Күп еллар беренче, икенче, өченче урыннар алабыз. Яшьләр дә, алалар да. Яшьләр командасы тоже бик көчле безнең. 15 бала йөри, анда формалар бөтенебездә бар. Яхшы. Шулай да уен хуҗалар исәбенә тәмамланды. Әле бу уеннар сериясендә соңгысы түгел, җиңүчеләр билгеләнергә вакыт бар. Димәк, командаларга әзерлек өчен дә. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә ишеткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.